Туймазы районы Туктагыл авылында көтүп алган байрам ягидәле кызлар ярышы. Йыр биюдә, кул эшләрендә һәм аш-һыу әзерләүдә хатын-кызның дөнья тоткаһы булуын шулай дәртләндерә, хуплай һәм тәрбияләй халык. Кызларны Әминә Габдуллина бешергән кош теле дигән затлы ризыкты әзерләүдең серләре бигрәк тә кызыктыра. Кешенең табынына, иң матур бәйрәменә, синең ашың барып табын түренә утыру бит инде ул бик зур эш, сабырлык сорый торган эш. Шуннан бик түземлелек кирәк анда. Әминә 30 ел буе мәктәптә әдәбият укыта. Ул үзе Татарстанның Сәрмәсән районы Ләшмән авылыннан килен булып төшкән мишәр кызы. Башкорт һәм типтәрдәр яшәгән Туктагылга ул үзенең бөтә ихласлыгын, белемен, осталыгын бүләк итә. Был йортта безнең кош теле пешерүче остабикәбез Габдуллина Әминә апа яшәй. Иң зауыклы ризыктарыбызның берсе кош телен пешергәндә күпме пөхтәлек, күпме тырышлык, күпме осталык кирәклеген шунда килеп безнең кызларыбыз өйрәнәләр. Әминә апайга килеп иттек. Бассейн. Бассейн эсендә өйрәгеләр йөреп йөрәй. Аккышыла бар кызлар, карагыз. Кызлар, әйдәгез әле. Әминә апайга килеп иттек бит. Кирә ятыйк. Яулыктарыгызны алдыгызмы? Алъяпкычларыгызны алдыгызмы? Әминә менән Ләвис Габдуллиндарның йорты авылдаштарын үзенчәлекле төзелеше, күркәм баксаһы, бассейны, гөрләп торган кош-корт тавышлары менән хакландыра. Фазан, цицарка, бүдәнә, балаклы тавыклар асраюлар. Елда оештырыла торган шундай бер йола бар бу авылда. Иң беренче бөтен киленнәрне сынап карыйлар. Ягзәл киленнәр дип атала ул. Ул 8 мартлар тирәсенә була инде. Ел әйләнәсенә кем кияүгә чыккан, 10 кеше буламы анда, 7 кешеме, шул киленнәрне җыялар да ярыштыралар. Һәм инде соңыннан шул бәйрәм азагында билгеле була бу авылның иң уңган килене. Миңа да чират җитте инде. Мин бөтен көчемне җыеп, үземчә бер аш әзерләргә тырыштым. Башкорт халкының аш ризыгын әзерләргә тиеш иде, нинди дә булса. Төн буена пешердем. Таң алдыннан инде, таң атып, кояш чыккан җирдә, көн яктысы төшкән вакытта минем бер ыеш шундый матур гына инде кабарган, әзгенә иеп куйган шундый кош телем барлыкка килгәне. Шулай ием, барлыкка килде, мин моңа бик шатландым инде. Минем кош телемне бик яраттылар, искиткеч яраттылар. Берсе йөртеп ашадылар, мактадылар. Мин беренче урынны алдым. Шунда. Шул елның, 80-нче елның иң уңган килене исемен күтәрдем. Әнилар командаһы бында икән, кызлар, әйдәгез әле җитештек. Әйдәгез тиз генә яулыктарыгызны ябыныгыз, алъяпкычларыгызны киегез, әйдәгез. Кызлар, әйдәгез яһәтрәк үтегез, әйдәгез керегез кызлар. Бу якка үтегез. Эх, безнең Туктагыл кызлары, сез инде пешерә белә торгансыздыр. Әминә апа, һеҙҙең кеүек оста булып булмаҫ инде. Ярышта күренер инде кем оста булганы. Ә хәзер өйрәнәбез. Кош теле пешерер өчен иң мөһиме он. Он югары сортлы, анан йомыртка. Анда күпме халаһыбыз? Токмач камыры баскан кебек, күпме йомыртка, күпме он икәнен һәрбер токмач баскан кеше үзе чамалай. Камырны күпме озак бассаң, шул кадәр камыр үзле яхшы була. Нинди он яхшырак була? Югары сортлысы, һәр вакытта аппак булып тора инде. Кош теле өчен камыр бары тик йомырткага гына басыла. Сода, тоз, май бөтенләй кушылмай. Җәергә җиңел булсын өчен камырны 3 кисәккә бүләм. 3 кисәккә бүләм, 2 кисәген әлегә җыеп куям. Полиэтилен капчыкка салсам да була. Йомшарып торсын өчен. 1 кисәген алам, яхшылап басам, һәм инде җыергә әзерлим. Яймә артык бурайып китһә, оста уны өлештәргә киткеләй, катлап та яя, самалап он һибә. Йока һәм тигез яймә
үтә күренмәле була. Кызлар җәйгән вакытта яхшылап кулны менә шушылай итеп бөтен нигене йөрткәндә камыр төрле эрешләрдә тигез була. Бер кулыгыз белән гел дә шулай әйләндереп торырга кирәк инде. Тигез түгәрәк булсын өчен. Көндә токмач баскан кеше, токмачлап аш ашаган гаилә көндә моны иркенләп рәхәтләнеп баса бит инде. Бер нинди авырлыгы да юк. Яхшы уклау, яхшы такта кирәк. Юкка гына әйтмиләр бит. Кеше мактаныр, крал эшләр дип. Әйме? Шулай йока итеп яяһегезме? Камыр шул кадәр юка булырга тиеш. Клеенканың чәчкәләре үтәдән үтә күренеп торырга тиеш. Камыр йәймәһе селтәрле тәгәрмәс бысак менән тигез кыя шакмактарга, ромбтарга киселә. Бәләкәй тактага тезелә. Кискән вакытта билгеле нинди зурлык сезгә ошый, шуны карарга кирәк. Иң беренче без аның, шушы камырның, шу җәймәнең кырыйларын алабыз. Кырыйларын алабыз. Ни өчен? Чөнки әгәр дә менә бу минем камыр кискечем бу кырыйларны тоташтыра. Бер генә дә тоташмаган урын калырга тиеш түгел. Мин уйлыйм, шушы зурлыктагылар уртача зурлыктагы дип. Әгәр дә бик зур була икән, ул ямсыз була башлый. Камырды яя башлау менән табактагы май ут өстенә куела. Оста бары тик кумбагыш маенда гына бешерә. Май кайнап сыгуын сыкмай, әмма бик нык эҫеләнгәс, тәүге шакмактарны төшерә башлай. Тора бара май кыҙа, кош телен бер туктаусыз әйләндереп, кызартмай, көйдөртмәй генә вакытында ала бара. Майы һеңмәһен өчен махсус сафтамал йәйелгән батмуска яки тишекле сүмескә алалар. Без дә әнием менән еш кына бешеренәбез. Каләмгә юка гына камырды урап, майда кыздырабыз. Ул бездән уралма дип атала. Шуннан һоң ромбиктардан уртаһынан киһеп, осын үткәрәһең дә майда кыздыраһың. Ул кош теле дип атала. Бик тәмле була. Менә кызлар, карагыз инде, беренче пешергән нәрен ашап карасак та була. Әйдәгез, тәмләгез. Нинди булды микән? Баурсак та шулай. Башта пешергән нәрендә бик тәмле була. Амина апа, бик тәмле булган, рәхмәт. Телеңдә йотарлык булган, Амина апай. Минем Минсаран әнәем бик бешеренергә ярата ине. Иң яратып бешергәне уның хворстыйбы йөртә ине. Бауыр хактыла, ул бик тәмле итеп бешерә ине, оста итеп. Менә хәзер икенче җәймәне җәябез инде кызлар. Бәлки үзегезнең арагыздан берәрегез кече сынап карар. Минем, Амина апа, мин. Әйдәгез, әйдә. Менә камыр, менә уклау, әйдәгез. Башла бисмиллаһны әйтеп. Бисмилла. Әйе. Шулай итеп кош теле бешерүдең иң төп адымдары камыр басу. Камырды кагызда юка йәймәләр итеп йәйү, тигез кыя шакмактар, ромбтар рәвешендә киткеләү, кумбагыш маенда бешерү. Бешеп сыккан кош телен иһә балаларга кирәк. Бөтенсе дә матур булып бетәне бит инде. Һәм ул формасы белән барып да шулай булыр иде. Чөнки эчкә матуррак, йомшаграклары кирәк була. Алар менә тигез яталар. Тышка менә шул матурларын булай итеп куйганда алар кабарыбрак торалар. Кош телен баллау һәм өйү үзе бер тамаша. Матур бешкәндәре күзең явын алырдай булып, ситтән уратып һалына. Йомшаграктары уртала кала. Шәкерләнгән кош теле бер-беренә ябышып торырга тиеш. Өйелгән кош теле өстенә бал кушылган шәкәр сиробы янә өстә пөртелә. Менә иптә битердек инде. Хәзер бу өйү күрәсез теләсә кая барганда да бер нишләмәслек булып ныгып урнашты менә инде. Нык булып инде. Тәмле булсын өчен без аны хәзер баллыйбыз. Баллау шушук булган балыбызга 1-2 калак бал истибез һәм шуны әзрәк кайнатабыз. Шул кадәр тәмле бал килеп чыга һәм бу кош теленең тәме бөтенләй үзгәрә. Һәрберсе дә баллы була. Шулай итеп матур гына иттереп буйыйбыз. Һәрберсенең дә ышына бал эләксә, капканда, чәй эчкәндә
бик тәмле була. Әминә Габдуллина бешергән кош теле туймазы ягында билдәле. Шулай ук Өфе, Мәскәү, хатта Париж калаларына күргәзмәләргә яки күстәнәс булып еш озатыла. Көн һайын 4-5 өем бешерергә туры килә. Әмма осталыктың сиге юк. Уның өчен үзенең туган авылында бешерелгән кош теле иң татлыһы булып кала. Искиткеч тәмле. Анда әниләргә биреп җибәрәләр бит инде аны. Бәләкәй генә бер кәгазьгә тереп, ул мин аны бөтен килеш күз алдына китермим. Ул вак кына кисәкләрдән торып, искиткеч тәмле тел дә йотылып китә торган, шундай иреп китә торган вак кына без шуны ашыйдыр дигәндә, искиткеч тәмле тәм. Андый тәмне әле мин менә күп пешерсәм дә, әллә шулай дәрәҗәсенә җиткерә алмыйм, андый тәмне ясаганым юк. Туй бит инде электән бик озак булган, ике якта да эчәркен булган. Шуңа күрә малай ягы үзенә ашап барырга тырышкан, кыз ягы үзенә ашап барырга тырышкан. Кыз ягында тегәл шундай әйберләр бар. Ике каз, анда пирог, җәймә һәм ипи, кош теле шулай апарыла. Бу инде үзенчә иң осталыкны, бөтен нәрсә барасында, кеше арасында зурлыкны, муллыкны күрсәтә. Шунсыз бер нәрсә дә булмай. Безнең Туймазы районы Туктагыл авылында яшәгән тәмле куллы остабикәләр бик күп. Ялаева Зәйтүнә апа, Гыйниятова Нурия апа, Габдуллина Әминә апайлар күп. Сын күңел менән кабул итәләр безне, өйрәтергә торалар. Зур рәхмәт. Милли ашларыбыз арасында табын күрке булган баурһак, сәксәк, кош теле, юаса, төрлесе аталһа ла, уларның тәме, яме бөтә Башкортстан өчен тәмле һәм кадерле. Кош теле дигән затлы, зауыклы ризык буындан буынга тапшырылыр милли байлык.